Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, очрашу урны Казан тапшыруы. Бу минутларда безнең тапшыруыбызның кунагы дин әһелләре форумына килгән Чиләбе өлкәсеннән килгән кунагыбыз Харис хәзрәт Харрасов. Исәнмесез, Харис хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Үзегез белән таныштырып китегез әле. Чиләбе өлкәсендә кайсы төбәгеннән, кайсы районыннан, кайсы авылыннан сез? Biz Çilebi ülkesinden Sentral rayonunda bizim meçhedimiz Ak Meçhedi diye atılan %29'sı meçhed. Ermalla biz Çilebi'den kildik delegasyon bilen bu neyge plenumga. Elhamdülillah kurup Tatarstan bilen tanışıp Tatarstan'ın matrolların kurup sizin bilen sileşip ermalla varsa tuğanlar bilen milletleşip bilen ermalla birleşip şu plenumda ütkürürge. Әйтегез әле, менә мондый форумда катнашу, ул шәхсән сезнең өчен ул нәрсә? Безнең өчен ул бер-беребезне танышып, һәм дә мусульман карындашларыбыз бергә ниләрне белешеп, һәм урысча дип әйткәндә проблемаларда бергәләшеп, Аллаһка гына вайыштыру үтергә мала ярдәм инде безгә. Һәм дә бер-беребезне Аллаһка гына танышкас, бер-беребезне сөйләшеп, киңәшеп, монда булган хәлләрне, безнең булган хәлләрне бер-беребезгә сөйләшеп, Аллаһка гына шуларны бергәләшеп үткәрергә, бергәләшеп Аллаһка гына үзгә Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен инде барыбыз гына. Әйтегез әле, менә үзегез дә әйттегез, проблемалар хакында сөйләшеп дип, форумда бу юлы тәрбия мәсьәләләре дә шактый күтәрелә. Әйбет. Гомумән дин әһелләре яшь буынны, гомумән яшь буынны гына түгел, хәзер өлкән буынга да күпмедер күләмдә дөрес тәрбия кирәк. Менә шушы тәрбия мәсьәләсен хәл итүдә дин әһелләре нәрсә эшли ала? Дин әһелләре инде шул яхшылыкка гына сакырый ала. Әлхәмдүлилләһ, хәзер менә яшьлекләр белән дип әйткәс, безнең шәһәребездә каникулга нидер укучылар сыккас, анда без аларга оештырып, бергәләшеп, мәйсетләрдә, бар мәчетләребездә Аллаһка гына аларга ни үтелә, курслар, укытулар, һәм лагерь дип әйткән күк ниләр шул оештырып, шулар үтелә. Һәм тарабымалла аларны ислам белән таныштырабыз, аларны хөрмәтләргә таныштырабыз. Һәм дә анда, конечно, кул ябылмай, безнең берсе сентябрьдән өлкән кешеләрдә укырга килеп, ислам турысын танышып, Аллаһка гына яшьләребезне бергәләшеп, аларны тәрбияләтергә ярдәм итә. Менә яшьләр бүген ни дәрәҗәдә мәчетләргә йөри? Чиләбе өлкәсендә татар теле яшьләр арасында ни дәрәҗәдә саклана? Elhamdülillah, Çilebi ülkesinde bedende bek Tatar gına түгелендә урыслар, башкортлар, таджиклар, өзбеклар барысы да. Һәм дә бар оештар бар. Безнең алган конгресс татар бар, конгресс башкирский молодежи бар, татарский молодежи, алган яшьләр үзләренең эшләрен апара. Һәм без инде тырышабыз бүлмәй барысында татармы, башкортмы бүлеп тормыйбыз. Һәм дә бездә урыслар да дингә якыная. Һәм безнең килүсе кунакларыбыз ниләрбез, таҗиклар, үзбекләр дә ярдәм итә анда. Шуны әйтеп, без бергә бердемлекле ислам дине бердем булсын Раббымалла. Ислам дине шул итмәй безгә берләшеп, бергә Аллаһым аермай татарман башкортлы аермай Раббымалла яшәргә безгә ярдәм итсен Аллаһ Тәгалә. Амин, шулай булсын. Без сезгә зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урны Казан тапшыруын карадыгыз. Бу минутларда безнең тапшыруыбызда Татар дин әһелләре форумына делегат булып килгән Чиләбе өлкәсеннән килгән хәзрәтебез Харис хәзрәт Харрасов. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз.